Қапыл ғына енірбіз егі табиғатке Тіңдірбіз түтін етін біздің кейімдерге Үсік тисіп югерір біз ұлы ялан бойлап Қайтырбыз біз туған яққа қабат кері урап Қалмас дүниялы ер біз ұлттар менен болмаған Тағыны сорбыз ердің икінсі осына Bir қолыңды янын бір неме келіп орсылма Біздің Башқұртстанның баш қалағында 21 сағат. Сіз Ватан интернет радион тыңлайығыз. Құрметті туғандар, эфирда Ватан Лайв тапшыруы. Әр шаршамбы һәм юма 21 сағатта өзіңіздің құралдарыңызды тура эфирде бере аласыз. Xeyirli сағатта, құрметті достар, сіз Ватан Лайв тапшыруын тыңлайығыз һәм қарайығыз. Бүгін юма 21 сағат. Бүгін инде бізде қонақта Башқұртстанның ең шәп егіттерінің бірі, Мәсетлі егеті Зайнеддин, алқыштар, құрметті достар. Сәлем, Захир, хәлдер несек? Аллаға шүкір, хәлдер яқшы. Несек келіп еттің? Бүгін мен білуімсе, сен көп күні сараларда болдың. Захир, қиын болмаға әдірек микрофонға яқынырақ отырған бек хейбет болар ені. Захир, бүгін балалар күні инасын көңілден жыл байрамына қайнар құтлайым. Әлбетті, біз... Әсейім ең бірінші құтланым. Әсейім құтланым, әлбетті бетінде. Ол әсей ғазиз балағын құтламаға өдің біліп тұрған бетінде. Захир, шундай дәрі өйтіп тұрып келіп ендің біздің башқұрт эстрадағына. Бұл инуыңдың сәбәбі немелі? Сәбәбі немелі дегенден бәлікейден бетін істер сәңғатқа ғашық болып өстік. Бір гимназиялық оқып көтін хеңмен. Айы? Шан ізленіп, бұна бұйыл Аллаға шүкір ұшындай бір ел елік, ел ярым елік, ұшындай проект барлыққа келді. Бұл проекттен де біз Рүстам Ғизатуллинмен бірге башланық. Бұл проекттің продюсер Рүстам Ғизатуллин, Зайнеддин деп аталайында бұл проект. Һәм енді ұшындай бір проект ұйыштырып, бір ел есінде сольный концерт ішлеп, Аллаға шүкір ижад етеміз. Жоқ, сын мағанағында бек хейбет проект. Çünkü этнос стильде әлі бір кімді ұқатлы мүк білгіш алмайыны оңышқа әйе, мен ярдам ұлтырам. Мұна мен хені бәлеке сақтанық білем, хен бәйіннің, хен ярланың, хен шулық, нендей құралда ойнаның әлі хен? Мен тромбон бойынса оқының. Тромбон бойынса оқының. Мен исләуін бойынса хен Рәшидә туйсынымам. Хенің мінен бірге әшіләне енді. Оқытты? Оқытты, бірге бейіпті өрнек Рәшидә пай туйсынымам. Біздің 54 яш ара. 54 яш ара? 54 яш ара, ләкин шуға қарамақтан мен партнер боларақта бейінім Рәшидә пайман, қорай ойнапта бейіттім, һәм енді 7 ел бойына оның эшләгән коллективында бейінім. Һәм әлбетте зур өлеш менің бейусе боларақ, кіші боларақ Рәшидә апай менге зур өлеш индерді. Зур өлеш индерді. Көптігіге үйретті, сөңкі интернетта оқығанда барбір тігі ата-есейден ерақта яшайды өтінде. Һәм Рәшидә апай менге икенсі әсей мақ болатырғайны. Аңлашылды. Құрметлі достар, біз енді тура эфирда эшләйбез. Кемдер бізді әлігі мәлді музыка хүнмә түркіменен қарап ұлтыра екен. Башқұртстан 24 телеканалынан 2-9-19-617-96-41 хандары бойынса өдегіздің құраударығызды еткір алағыз. Һәм ең қыдықлы құрауға біз, Захир, хенің мұна екі біз, эфирдің адағында еңімселен білділейбіз. Ярай. Үлешті кебет. Неме бөлек айтады? Неме бөлек Төн біз сәритіп қалдырайық. Бөлек бар, әлбетті Рәсей бір телеканалынан, Ватан интернет радиоғынан. Захир, мұна хин Мәсетлі ағынынан. Біз хинің мұнан бұлтыр ей Мәсетлі районына барып қайттық. Бұл бек мәртәбәлі сара болды. Хині анда милли герой етіп тұрып қаршалылар. Бұл немен, ненде ұндай сәбәп? Әлләсі, бірінсінен Мәсетлі районында артисттар бек әд. Бана иншаптыр көбірек артисттар олар енді Баймақ яқтарында сыққандар, Заурали яқтарында бетінде. Біздің яқта көбірек эшсән кішілер, әр кім бизнесмен шығылына, әр бір эшлерге тырышы бірі.
Һәм артистлар бик әз. Бына белмәйм ни сәбәпледер, но артистлар снап та әз. Һәм бына үзебезнең районда барыбер данлап йөргәс микән, Аллага шөкер яхшы. Кабул итәләр, Һәм дә инде һәр вакыт ядып торалар, шытратып торалар, һәр вакыт сакырып торалар бына. Минем өчен зур горурлык. Үземнең районым шайтып Юк, буга мин дә шаһид булдым. Мин бит ситтән карап тордым. Мине сын милли герой итеп торып каршы алдылар һәм мин һиңа афарин дип әйтергә генә кала. Чөнки улай дип үзеңнең районында һине кабул итү ул бик мәртәбәле минең өчен. Хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирдә эшләйбез. Безгә үзегезнең һорауларыгызны язып җибәрә аласыгыз. Музыка һөнәр төркеменнән, Башкортстан 24 телеканалыннан һәм әлбиттә WhatsApp-тан. Захир, Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге музыкаль гимназияга укырга инер алдыннан кайда укының? Мин авылда укыным, Мәсле районында, Хөләймән авылында. Мин 4 сыйныфты тамамладым да. Юк, 5 сыйныфты тамамладым да. Шул гимназияга тагын 5-нче класска укырга келдим. Мин 5-нче сыйныфта 2 тапкыр укыдым. Ләкин миңа ул камасаламаны, чөнки мин 6 яшьтән укырга ингәнем, анда инде үземнең яшьтәшләрем укый башладым инде. Һәм авылда укыдым, авылда инде мине күбрәк шул атай мине Курайда уйнарга өйрәтте, Кумылда уйнарга өйрәтте. Кумылда инде күбрәк мине Гафурга уйнарга өйрәтте. Биергә өйрәтә торган һәм бик күп конкурсларда йөрергә туры килде. Шайтып, бәләкәйдән артист булам дип хыялланып, музыкаль гимназияга Так, укырга индем инде. Миңле Гафур дигән исем безнең һинең агаең килеп сага. Миңле Гафур Зайнидинов дөньяның виртуоз комузчысы минең агаем. Мына кайдан килә икән безнең шунда йылы агымдар дип әйтәм. Агаем дип безнең халыкта агаем дип әйтеләрендә, булай дядя булай инде. Атаемның бер туган кустыгы Миңле Гафур Зайнидинов, Башкортстанның аткадан артисты. Бик һәйбәт беләбез. Һәм инде шуңа күрә бәлки унан карап торда мин Кумылга наклап уйный башлаган. Тотындың инде. Тотындым, чөнки минең теге бәләкәйдән карап өйрәнерлек, карап күрерлек кеше булды. Һәр вакыт Миңле Гафурга минең өчен ниндидер пример була торган инде. Аңлашылды. Һин өйдән бүген шылтыраттылар, һине катладылар. Мәсетле районында нинди погода бүген? Һавык диләр. Моны безнең бәйләнештә селтәрендәләр шулай дип язалар, әбелдә һавык, ямгыр дип язалар. Бөрьәндә бөтенләй кыш дигән. Һәм инде монда Захир йырлап та ебәр дип безгә язып ибәргәннәр. Быел яй буламы дип бездән Рәсилә араган. Тагыла шундай һорау бар. Захирның ата-әсәһе турында йырлагыз әле дигән. Ата-әсәһе турында. Без әлбиттә бага тукталып китербез йыр буенча. Һиңа сәлам иткәрәләр Захир Янсура районыннан. Тагыла Сәлам барыгызга. Сәлам һиңа Баймактан иткәрәләр. Йылайырдар һиңа кайнар сәлам иткәрәләр. Һәм Әбия Лилдар. Барыгызга кайнар сәлам. Моны һинең атаең я әсәең сәнгать кешеме? Безнең гаилә гомумән әйткәндә алар сәнгать кешеләр дип әйтә алам, чөнки безнең гаилә бик зур. Әсәем ягына безнең Янсура яктары бит инде. Әсәем Янсура районыннан. Үтәкол авылыннан. Без инде минең өләсәем ярсы, ул бик күп республика конкурсларын еңеп йөргән, гран-прилар алып, телевизор еңеп алып кайта торган. Шул телевизор сөңгерә баргандыр ул дип уйлыйм. Атаем ягына мине гомумән бөтен гаилә музыкаль. Минең атаем үзе Курайда уйный, Кумылда уйный, йырлай, гармунда уйный. Һәм бөтен тугандар безнең музыкаль инде. Гармунда булһын, йырлайлар, бөтенләй һәм безнең гаилә ансамбле бар. Гаиләдә 74 кенә кеше. Ничек килеп киткәсә 74 кеше, безнең атайның гаиләһендә 74 кеше? Мин 4 кеше дип ишетеп утырам. 74 кеше. Атай минең 10-нчы булып туган. Миңле Гафурга 11-нче. Һәм уларның һәр берсенең 3-шәр балалар, һәм ул балаларның 3 балалары бар. Һинең касан балаларың була? Булыр Аллаһ. Процесста инде бит. Пока конечно алмаган бит әле. Һин күп хайланаһыңдыр ул, чөнки һинең артыңдан кызлар шундай русча әйткәндә аррабаман йөридер дип уйлыйм. Әлегә вакыт юк әле. Әлегә вакыт юк. Эшләргә кирәк һәм өй төзергә кирәк дигән. Димәк, хәзер Миңле Гафур агай, минең атаеңдың бер туган кустыгы.
Аңлашылды. Ул төпсек бала, 11-нче бала инде. Аха. Һәм һәрбернең балалары бар, шайтып бер 74 кеше, һәм безнең шундай гаилә ансамбле бар. Бөтәбез дә Кумылда уйныйбыз, бөтәбез дә Курайда уйныйбыз, бөтен егетләр дә Курайда уйный. Теге атайым элек авылда Курай курсын алып бара торган иде. Бөтәләр Курайда уйнарлар аны бөтен. Һәм шайтып бөтәбез дә музыкаль, ләкин профессиональ кимәл музыкага килгәндә шул Миңле Гафур агай күтәрелделәр бит һәм мин дә тырышам. Эшләргә. Аңлашылды. Бик кызык, чөнки мин 4 кеше дип ишетеп ултырам, сынында 74 кеше, хөрмәтле дуслар, 74 кеше бер тамырды тутып тора бит. Бик кызык. Без бuna быел концерт булды бит инде фляш, концертта килебеттер мин туганнарым, һәм инде без шундый бер композиция эшләнек. Бүтән бер вакыт теге беренче отделениянең һоңында мин Кумылда уйный башлыйм һәм залдан кешеләр торалар да берәм-берәм сәхнәгә чыга башлыйлар. Бөтәһелә аптырап бит, нимә булып китте икән? Һәм бу минең авылдан бер 35 кеше килгәйне, туганнарым бит инде. Һәм бөтәһелә сәхнәгә чыгып башлар. 74 бит алмадык, кырган сагашы. Ләкин 35 кеше килгәйне, һәм бөтәһелә сыктылар да бит инде, Кумыл алып, Кумылда уйный башларга шайтып биеп китәбез бөтәһелә. Кустларым, һеңелләрем, апайларым, агайларым, инәйләрем. Һәм инде сынапта теге ниндидер бер шундай тетрәндергес момент булды. Залда кемдер булды концерт вакытында, күптәр әйтте инде шул вакытта иланык дип. Ниндидер теге был минең гаиләм дип торып теге әйткәйнем бит. Үземнең дә күзгә яшьләр килеп тыгылды. Һәм шул тикем ни Юк, дөрес әйткәндә һин хайпан ул. Русча әйткәндә әйбәт. Монда һиңә Заһир шундай аудиторияда биргәндәр, хайбуллалар сәлам. Сәлам Довандан, безне Сибайдар тыңлай сәламдар. Күгәрсен районы Яңавыл авылынан һезгә кайнар сәлам иткәрләр дигән. Мәләвездән, Казакстандан, сәлам Аргаештан, бездә лә бигрәк һавык дип иткәргән. Баймактар турында әйтеп үттек бит инде, алтын балык тотаң нимә эшләренең дип бездән Разали Хорай. Алтын балык тотам. Снапта хәлләр бик күп, теге алтын балык тотам дип. Нимә эшләрем икән? Беренче нимәшләренең. Алтын балык менә килеп эләкте бит, шундай матур гына. Кулыңа тотып тораһың һин аны карап. Заһир, уян, беләм, бүген кис аңлап торам. Бүген нисә концертта булдым тиң? Бүген үз yerдә выступление. Үз yerдә булдым тиң бит инде. Ну, шулай да безгә алтын балык тотаң нимәшләренең шуң турында әле бит. Алтын балык тотам әлбәттә. Хорарның берәйме? Нимә хорарның кәнчитме? Аслы әйткәндә уйлаган юк. Нимә хорарның дип. Әлбәттә хорарның теге бит общий фразалар әйткәндә бәхет хорарның. Сөнки бәхет бит инде ул хаулык та була, ул теге уңыр та була дигән хымак. Кеше бәхетле булһа, бөтен нимәһе бар дигән аңлата бит инде. Шуңа бер хөрмәт әйткәндә бәхет хорарның дип уйлыйм. Аңлашылды. Безгә сәламдар килә, Хайбулла районыннан һиңә кайнар сәламдар иткәрләр. Хайбуллар сәлам, яңарак кына булып кайтты Хайбулла. Ташбулатка концерт менән килегез дип безгә иткәрләр. Уй бар, ягелек. Бу Ташбулат ул безнең Яктыкүл. Яктыкүл һәм Әбиел районы. Һин Шәйхетдин мәллә Зайнетдин дип бездән Шәһидулла Хамматов рай. Мин Шайнетдин. Шәйхетдин. Рәхмәт Шәһид безнең эфирдә карап утырганың өчен. Нимә мине кабатлап сәламдар бирә башланыгыз дигән. Рәсим был безнең эфир булгас, бездән кабатлайгыз. Кумылда уйнап күрһәтте, сәлам һиңә учалыннан иткәрләр, кәләш алыр инем дигән дип һиңә җавап биргәннәр. Күмертаудар һиңә кайнар сәлам иткәрә. Күмертауда яңарак кына булдык, һуңгы концерт Күмертауда булды. Атар концерт. Бездә Альбина Хорай, кумыдыгызды гел үзегез белән алып йөрегезме? Студияга алып килдегезме дип сорагандар. Кумыдым снапта кызык, ләкин снапта һәр вакыт үзем белән. Кумыдларым бик күп, теге концертта уйный торган кумыдлар, репетиция эшләй торган кумыдлар. Һәм инде мин һәр вакыт ваннага инеп киткәндә лә шул кумыд менән инеп китәңме? Һәр вакыт мин колым авызым эшләп тора инде. Бик кызык. Моны әйткәндә бит инде. Һин ниндәйдер ансамбльдәрдә сыгыш яһаганың, бу Зейнетдин проекты булдырыр алдынан. Мин
Мәктәптә бөткәс, әлбәттә теге белмәнем кем булырымды. Мына нисектер икеләнә идем. Кем ул мин? Бейүсеме, йырсымы, музыкантмы, спортсменмы, спортмандан ныклап шөгыльләндек бит инде. Спортман да шөгыльләнде. Шуңа күрә мин хыял бар иде үземнең ниндидер концертымда эшләргә. Ниндидер концертымда эшләргә һәм инде шуңа күрә мин сәнгать академиясына театральный факультетка укырга индем. Онда инде мин режиссер укырга индем, чөнки режиссер ул бүтән Тармактарда ала. Бүтән тармактарда алып белергә тиеш. Биргә лә тиеш, йырларга ла тиеш, оештырга ла белергә тиеш. Һәм инде 1 ел укып үттем дә, нистер мине основу получил, так скажем. Һәм инде уйлана башладым. Нимәләр җитмәй, нимәләр эшләгә килә. Энергия күп, кайдалар илтергә кирәк ине аны. Шан бизнесмен да шөгыльләнеп маташтым. Шан һоң инде. Нинди бизнесмен, если сер булмага? Аслан нимә менгә шөгыльләнмәдек. Мин инде Сочи каласына барып та 2 ай яшәп алдым, бизнесмен шөгыльләнеп. Казанга барып та яшәп алдым. Мин 12 генә яшьне. Мин үземдә тоя идем, миңа бер 40 яшьлек бизнесмен тумак итеп. Шул теге көчле амбицияларны, шул желаниены генә. Һәм инде һоннан барыбер аңлай башладым. Мине сәхнәгә тарта иде. Сәхнәгә тарта һәм инде барыбер үземнең концертымда эшләргә килә иде. Үземнең концерт эшләгәндә уйлай башладым. Нимә кәй эшләргә үземнең концертта? Нисегрәк итеп мин үземне күрәм. Юк, һин бит концерт алдыннан ниндидер ансамбльләрдә аласың шарын. Һәм шул вакыт мин уйлай башладым. Мин үземнең концертына бейгем килә. Ләкин бейер өчен миңа бейергә өйрәнергә кирәк. Укырга, инергә, бейергә как-то не вариант бу. Шуга мин профессионаллар арасына барып сумырга булдым инде. Минең яраткан коллективым ул Халилага Ишбердиннең коллективы, бию театры, Старлтан бию театры. Шунда бардым да, мин бәлдә биюсе булып эшләгем килә. Нисектер мине алдылар. Мин биюсе укымаһам да, биюсе булмаһам да мине алдылар һәм инде мин ошо коллективта ел ярым, почти 2 ел эшләнем. 2 ел эчендә бүтән биюләрне биеп үтеп, бүтән трюктарда эшләп өйрәнеп беткәс, мин инде артабан эшләргә дип үземә хыял цель куйдым да һәм инде Өфөгә юлландым. Бию театрында бейгән әлбәттә мин КВН монда шөгыльләндем, бутбуллыкта уйнап йөрдем. Бутбуллык командаһы булды. Старлтан кайтып Өфөгә бутбуллыкта уйнап торган шәт. Һәм инде Өфөгә килгәс, без инде Рөстәм Гызатуллин танышып киттек, ул мине үзем белән гастрольләргә сакырды. Һәм шунда мин нистер үземдә йырлай да башладым, корайда уйнап йөри башладым, бейеп тә йөрим бит инде. Димәк, син алдан йырламайның бөтенләй. Үзем өчен генә инде. Үзем өчен генә. Үзем өчен генә. Ваннылай өтеп әйтәйек. Юк, аслап әйткәндә, бию театрында эшләгәндә мин туйдар алып бара башладым. Һәм туйдар алып барганда төрле яшәргә кирәк иде, акса кирәк иде. Төрле кешеләрнең йырларын алып, теге артистларның йырларын алып, популяр йырларда йырлай идем. Һәм Рөстәм агай белән танышып киткәс, инде шәт улар уның менән гастрольдә йөреп, опыт я башладым бит инде, күп тәҗрибә, күп йөренек. Һәм инде бер Рөстәм агай белән күп һөйләшеп йөри торгас, үземнең хыялымды һөйләгәйнем, шундай артист булгым килә, дөнья кимәленә сыгам килә дип инде. Һәм Рөстәм агай әйтә бит инде, әйдә, ошо идеяны эшләп карыйк. Әйдә, миңа ярдәм итәм. Әйдә эшләйек бергә. Һәм инде мин куанып киттем, әлбәттә, без уйлай башладык китеп эшләргә. Шуннан без инде безнең максат ине дөнья кимәленә сыгу. Теге ситилләрдә сыгы шәһәргә. Шуңа уйлай башладык. Ни ситилдә сыгы шәһәр өчен нимә эшләр кирәк? Бuna һинең сәнгатеңдә, һинең иҗатыңда тел барьеры булмак тиеш. Теге шуга уйланак инде. Йырларга кирәкмәй. Әлбәттә, мин бит инструменталарда уйныйм. Әйдә, что-то инструментальное, еще бейм, еще бей торган. Еще шуны берәй модный итеп, берәй музыкаман кушак дип, идея килде бит инде. Һәм әйткәндәй, моны ситил дигәс бит, моны безгә яңгыра бит язып җибәрделәр, Миләүшә дигән кызыкай, Бразилияннан һиңа кайнар сәлам дигән. Безне Бразилияннан да карап утыралар. Бүлдем гафу ит. Һәм бу проектта эшләй башлаган. Бразилиягә кайнар сәлам. Бразилиягә кайнар сәлам. Шу проектта эшләй башладык. Һәм инде без иң беренче кумыз алдында кулга, һәм инде шундай ритмда уйный башладым. Шундай ритмда уйный башладым. Һәм ошо ритмга берәй теге бит халып карага дип хыял килде инде. Һәм нистер без ошо көйдө эшләгәйнек. Шул тикем теге үзебезгә акчаны,
шул тикем теге без дәртләнеп киттек. Без бер азнаасында микәндер 5-6 көй язып ташлаган. Шул бер генә битка. Юк, Бер генә нәмәкәгә. кумызга бер көй яздык. Кумызга. Әйдә бер курайга бер әйдәк. Әйдә курайга эшләп башладык. Әйдә бер тагын бер инструментка, үзләүгә дип. Һәм инде шул тикем безгә охшаны. Һәм без инде ошо проект өстендә ныклап эшләп башладык. Күп тә үтмәне, безне Алтайга фестивальгә сакырдылар. Алтайга сакырдылар. Безнең видео төшереп, безнең тракторда битендә халыкка күрсәтә башлаганбыз. Һәм Алтайга барып, теге зур стадионда сыгыш яһаным. Әйткәндәй, Алтайда ла безнең төрки халыктар бөтәһелә үзләү. Мына, мәсәлән, мына мин белмәйм. Без бит инде дусларга ролик эшләгәндә үзләү турында һин миңа өйрәтәм дип вәгъдә бирдең. Ничек үзләйм? Хәзер сөйләдем дә. Алтайга бардык та бит инде, шунда стадионда сыгыш яһагайным. Бер вакыт күрәм, бөтен стадион буйлап кызлар йөгереп төшәләр, репортерлар йөгереп киләләр. Уратып алдылар, телевидение төшерә башлады. Минең бит инде күзләр акайды, нимәкә Аптырап киттең, бу нимә булды икән дип. Шул тикем безнең көйдәр Алтай халкына охшаны. Һәм шул вакыт уйлый башладык. Без дә кемдә белмәй. Беренче теге сыгыштарым бит инде. Әгәр дә халыкка шулай охшай икән, без дөрес юлда барабыз, әлбиттә. Шуңа күрә ошо кайту менән без машинага баргайнык. Кайту менән без инде ошо юнәлештә ныклап эшләп башладык. Ошо юнәлештә Зайнетдин дигән исем алдык. Һәм инде без инде шундай музыкант, мультиинструменталист булып Зайнетдин этношоу проектын барлыкка китердек инде. Шул үзләүгә дигәндә, снапта үзләү бик теге катмарлы ул. Ләкин буна ниндидер иң теге ябай ысулдарын өйрәнергә була. Снап әйткәндә үзләүгә теге ныклап төшүп китһәң, ныклап инеп китһәң, үзләүнең төрләре бик күп. Основной төрө үсәү. Төрө бар. Һәм инде теге һәрбер төрдең үзенең теге техника бар инде. Нискәлеге. Нискәлектәре бар, шуңа. Ну, булай ябай итеп үзләргә өйрәнергә була инде. Ауды ничек тотырга кирәк? Ауды дип сорай. Үзләп күрәтәң безгә. Үзләгәндә әлбәттә теге иң ябай усул ул бит инде теге каргыра дип атала, тамакты теге кырып. Тамакты кырып үзләр. Уның өчен теге шундай иң тренировкада шундай тавыш кирәк теге. Тамакты кырган тамак. Анда хрип сыграты. Шул хрипты тутыр кирәк. Тутып алаң да бит инде. Афарин дип әйткем килә, чөнки әлбиттә моны мин үземдә алганда тота алмаем бөтенләй. Йоткырта ул. Йоткырта. Башта өйрәнгәндә әлбәттә теге беренче ай, беренче 1-2 адна теге тамак өйрәнә, чөнки безнең тамак өйрәнмәгән ундай теге нагрузкаларга. Һәм инде өйрәнгән вакытта әлбәттә теге кыен, кысыта, йоткырга килә. Ана көн өйрәнеп китә. Моны миңа әйтеп касан бер айлык миңа шундай мәгълүмат килеп җитте. Безнең репортерлар йөреп яткандар Баймак районында. Баймак районында тибенлектә йөргән аттарга алар дип үзләй башлаганда. И был аттар туктап эргәгә килә башлаган. Шундай күренеш булган. Был безнең башкорт аттары ул үзләүдә аңлай микән? Нимәләр бардыр инде, чөнки снапта теге кумыз, үзләү ул бит инде шамандар ошо ысулларды кулланалар. Теге үзләрен ничектер асыр өчен, нидер энергия тотыр өчен кумызда уйныйлар һәм үзләйләр. Ул бушка түгелдер ул. Чөнки үзләү снапта теге ул медитация һәмак кешегә һәйбәт влия итә. Теге үзләү мән ишеттә була, нидер насарлыкта эшләп булалар дип уйлыйм, ләкин мин шаман түгелмен. Мин инде үзләүдә теге бер сәнгатьтең бер төрө дип ханайм инде. Төрө дип ханайм. Булай үзләүдә кумылды күп теге лечение өчен шаманда нидер использовать. Бында безгә һорау килгән, ай гүзәл һорай, бала сактагы кызыклы вакыйгаларыңды һөйләп кит әле дигән.
Ой, кызык. Нинде кызыклы мәлдәрең булды? Мына Фатих мине күн һайын иртәнсәк мәктәптә укыганда зарядкага сыгара торган. Аныгын теләмәһең дә була. Мин 5нче сыйныфта укыйм, ул 9да укыйм. Фатих мине күн һайын ул иренмәй торган Фатих. Барыгыла Газел Мөхәммәтов исемендәге музыкаль гимназияда укыган сакта. Әйе. Бүтән уның классташлары йоклайлар бит. Әйе. Ул иртүк торып, уже әзер булып, бүтән бәләкәй классларда тышка зарядкага сар торган. Бездә йогурт торган. Без аса торган. Фатих агай мөмкинме йоклап калайык дип тараулар булды әле бит. Ул теге зарядка сарганда беркемдә лә Йәлләмәй, беркемдә лә белмәй. Һин кем ул дигән вак бүтәндә. Дип кисләп дигән вак, дип кисләмәй инде шул. Төрт кисләп. Зарядка сыгау дип каскырып бүтән этаж буйлап, шайтып бит уята торган. Хөрмәтле достар, андай фактлар булмады дип әйткем килә. Бunda Элек ул мин дип кислә, хәзер. Яwaптар көтә дип бездән Нәзирә ниндәйдер һорау биргән, әмма был һорауны мин кызганычка каршы таба алмыйм. Ташбулатта бейүселәр һәм бейүселәр күп дигән. Бергәләшеп бейербез дигән безгә Рәсилә. Мәсәлә, Алла бирһә Ташбулатка килһәк, бейербез бит. Монда бездә Казакъстандан һорайдар йыр менән бейеүҙе бергә кушып, яңа стиль йыр ижад итергә пландар бармы дип баргандар? Әсәткәндә пландар бар. Әлегә мәлдә мин инде ныклап теге вокал үстендә, йыр үстендә эшләргә хыялланам. Һәм инде Алла бирһә, бәлки икенче елга төтәм микән. Мин инде бер яңа йырдар премьералар менән һәдә куандырырмын дип уйлыйм Алла бирһә. Бында безгә Альбина язган, тавышыгыз бик матур, күз теймәһен, исәнлек, һаулык, уңыштар дигән. Рәхмәт Альбина. Әлбиттә һиңа кызлар күп яза, Юлия яза безгә Зайниддин һин супер дип. Рәхмәт Юлия. Һин тоже. Кемгә Юлия. Монда Илна яза, касан тагыла Өфөлә концерт була дигән. Өфөлә әлбиттә. Был шәхси концерт турында һорайдар. Шәхсән концерт 4 март кына үтте. Без инде шундай теге карашта елына бер тапкыр концерт эшләргә дигән карашта инде. Теге мотор дип әзерләнеп, яңа көйләр белән, яңа биюләр белән, яңа костюмнар белән концерт Алла бирһә, 2 елга Алла бирһә була ибет. Язгыһын эшләр бит уйлыйм. Уга тиклем инде бәләкәй концертлар әлбиттә улар күп. Алла бирһә, Сердце Евразии дигән фестиваль үтә бит инде Өфөлә 8 июньдән 12 июньгә тиклем Ватан этнопаркында. Ватан этнопаркында, ие. Ватан этнопаркында шул фестивальдә мин әлбиттә 3 көн буе катнашасакмын. Аңлашылды. Норильск башкортларынан һиңа кайнар сәлам еткерәләр. Магнитогорскидан кайнар сәлам. Егет Розалия, егетләрдән тукмалганың бармы дип? Юк, Бәләкәйдән мин һезгә әйтеп үтәм, мин Заһирды бәләкәй сактан ук беләм. Заһир гел үзен һәйбәт тотты һәм инде әгәр дә кем аны теләрне нәмәшләргә ондай конфликтлар булганы ла булмады. Юк, тукмалган булмады. Юк, хугышкан булды әлбиттә теге, хугышу булды, ләкин әйтеп теге тукмалган вакытлар булмады. Бездә Заһид Хунафин кинога сакырам. Сәлам. Бында безгә Альбина ла кушыла. Заһид Хунафин инде кинога сакыраһың дип та һорайдар. Туган яктарында касан тагы концерт куяһың дип сорагандар. Әлбиттә бик күп һорайдар. Быел мин язган туган яктарда концерт куйгайным, ләкин Алла бирһә, октябрь айдарында мин инде республика буйлап зур гастрольләр эшләргә без планлаштырганбыз. Бүтән республиканың калалары һәм райцентрдары районнарында безне концерт куярбыз дип Алла бирһә уйлыйбыз. Мына тагыла шунда һиңа һорау. Рөстәм Гыйззәтуллин һиңа нык тәэсир итте тинең. Әле һаман да әйтә. Әле һаман да әйтә. Бергә эшләйбез. Рөстәм агай эшләгән сагында, ну, без бит инде дөресен әйткәндә Рөстәм агайның үзенең йырдарыннан үстек. Шул йырдарды тыңлап, коштар кайта дип шундай. Һинең менән эшләй башлаганда
хәзер мин һорауды дөресрәк бирергә тырышырмын. Рөстәм Гыйззәтуллин кайсы яктан һиңа тәэсир итте һәм дөресрәк булыр? Рөстәм Гыйззәтуллин минем продюсерым. Продюсер, ничек тотып алдылар? Заһир всё. Юк, әлбәттә алай түгел, әлбәттә иң беренче битендә Рөстәм агайман гастрольдә йөри башлагас, теге бер-берне ныклап белеп алып, ул мине белеп алып, ди кеше икәнмендә бер-берегә ышаныс, теге кешегә ышанһаң, ышанмаһаң бит кеше эшләп булмый бит инде. Әлбәттә, ниндидер ышаныс бездә булып, без инде башта мин йырлай башладым бит инде, бер-ике йыр яздык. Әлбәттә, теге ярдәм итә башлады. Һәм инде ошо проект барлыкка килгәс, без ныклап тотындык. Һәм инде ошо проектты гомумән бергәләп Алла бирһә, дөнья кимәленә сыгарга дигән максаттар куйдык. Һиңа уңыштар гына телеп калам, сында бик һәйбәт проект, чөнки һин Европа илләрендә лә безнең башкорт данын таратып йөрүнең, шуның өчен миңа үземдән шәхсән һиңа рәхмәт, чөнки башкорт халкының курайын данлап торып концертка чыгуың минең өчен зур куаныш булды. Чөнки мин һине артист кебек кенә белмәйм, мин һине беренчедән кеше кебек беләм. Шуның өчен миңа бик нык куанычлы. Һиңа үземдән һиңа зур рәхмәт әйткем килә. Заһир, бик һәйбәт. Безгә сәламдар, без көтеп калабыз бәйләнеш тәсилләрендә. WhatsApp'та 719-617-96-41 Аллага шөкер безгә сәламдар һәм теләктәр килеп тора. Безгә Заһид Хунафин еңел эфир теләй. Мин Черниковкага китеп барам дигән. Заһид, һиңа хәерле юл теләйбез. Бүген сыккас шылтыратырмын. Сыккас шылтыратырбыз әйем. Розалия безгә язып биргән, бүген балаларды яклау көне менән минең балаларга сәлам әйт әле дигән. Балалар сәлам. Розалия, мин балаларды бик нык яратам. Нимәһе кызыклы, нимәһе куанычлы. Бына ошо проект барлыкка килгәс, без бик концертларда йөрибез. Һәм бик күп ата-әсәләр үзләренең балаларын төшереп җибәрәләр видеога миңа. Уларның балалары теге миңа куанычлы, үзләренә кумир итеп алалар да. Һәм инде үзләп маташалар, кумыз хатырып алдыралар, кумызда уйнарга өйрәнәләр. Шундый бер трубочка тотып курайда уйнаган балалар. Һәм инде настап та бул теге индидер бер минең өчен зур куаныш. Әлбәттә. Балаларга шайтып охшай икән, ул минең уемса яхшы. Бул бит инде ул беренчедән безнең үзебезнең милләтебезнең яхшы якка кайтуын дигәндә аңлаталар дип уйлыйм. Чөнки безнең кызганычка каршы шундай вакыттар булды. Без үзебезнең телебезне һөйләшүе һәм үзебезнең телебезне пропагандалау модала түгел ине. Булды ундай вакыттар, чөнки мин Өфөгә яңа гына килгән сактала, әзрәк шундай мода бар ине. Әмма хәзер мына мин бик куанычлы, мына һинең концертыңда ла. Ул бугын урыстар, ул бугын татармы, ул бугын икенче милләт халкы һинең концертыңда булды. Чөнки бул кешеләрне бөтәһелә башкорт музыкаһы, башкорт милли курайы берләштерде. Шул калып калырак Элвин Грейда. Бере дә аңламай, бере дә түгел инде. Башкортман татар халкы аңлай, калгандар аңламай. Әмма ләкин концертларга шыгырым тулы йөри. Мына концертлар төзегән сакта нимәгә нык карайһың? Программаның төпелешенә, программаның төзелешенә гомумән. Әлбәттә, концерт гастрольгә сыгыр алдыннан, әлбәттә, ныклап уйланам бит. Беренче гастрольләр булды бит инде быел, беренче дур гастрольләр. Әлбәттә, теге барыбер ниндидер курку түгел инде, волнениелар бар инде бит инде. Һәм тулкынлану бар инде. Кеше белә микән, кеше килер микән, кеше ничек кабул итер икән дигән. Ләкин шуңа бер нимә карамастан, без инде ныклап әзерләнергә булдык. Без инде бүтән концерт буена безнең биюсләр белән, подтанцовкалар белән, световой шоу менән, яхшы теге тавыш, яхшы звук үдүзмән һәр вакыт теге затрат дип тормаенса, без инде бүтән ердәлә үдүзмән йөртәбез теге яхшы уттар, яхшы шундый тавыш бит инде. Һәм инде халыкка сифат бирү.
һәм костюмдар, бүтән нимәләр мен ныклап әзерләнәбез һәм инде снапта ошоны халык аңлай, улар киләләр һәм дә инде бундай концерт бездә булган юк инде дип кайтулары безнең өчен нык куанычлы. Бұл әлбиттә сифатлы. Сифат һәрбер килгән кеше үзенең мәсәлән концертка икән, улар бит инде акча түләп инде. Улар белергә тиеш, нимәгә акчаны улар түккәндәрен. Һәм әлбиттә сифат булырга тиеш. Әлбиттә. Бында безгә һиңа иҗади үрдәр теләйдәр. Тагыла һеҙҙе һине көтөп калалар Салаватта. Салават калаһында Ишембайҙар һине саҡыра үҙенә. Тамырҙарға ҡайтыу, тарихты онотмау ысынлап та тигән беҙгә Заһир яҙып ебәргән. Заһир, беренсе һинең Зайнетдин проектында беренсе йырың, беренсе трегың тип әйтһәм дөрөҫөрәк булыр, нимә булды? Самыр? Юк, беренсе трек ул бит Ҡумыҙға эшләнгәйне. Ул тректың, ул көйҙөң исеме лә юк ул әйткәндә. Ҡумыҙ, әйттем бит инде, Ҡумыҙҙа тотоно уйнай башланым. Ҡумыҙ бит инде Европа илдәрендә варган дип атала. Варган данс дип атаныҡ та. Һәм иң беренсе көй шул булды инде. Шул булды. Ул нисәнсе йылда яҙылды? Менә ошо проектка бер 2 йыл самаһы. Әйҙә беҙ шул тректы тыңлап үтәйек. Әйҙә. Zainuddin. Заһир тик һеҙҙең өсөн генә яңы уйнап үтте. Заһир. Миңә бик оҡшаны.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Әлбиттә мин тура эфирда булһа ла без әйтергә вәгъдә итәк тә мин кумызда һәм үзләргә өйрәнмәнем, әмма үзләргә өйрәнмәнем, әмма ләкин мине Заһир өйрәтер дип дигән өметтәмен. Һиңа бик матур дип язалар, молодец дип язалар. Хатта безнең алда тау бөркете дигән. Шәп егет, афарин уңыштар күз теймәһен дигән. Рахмат. Ай, бейгеләре килеп китте дип тә безгә язалар. Ысын, был музыкала бик күләмле итеп торып язылган. Бай итеп торып язылган. Музыканың көйен кем язды? Biz инде башлап шул эштәмәгә ныклап иҗатта башландык, ләкин без үзебезнең көйләрдә теге Мәскәү каласына ебәреп, теге сведение, мастерингта без Башкортстанда түгел, әлбәттә теге безнең музыка яхшы кимәлдә булсын өчен Мәскәү белән ныклап эшләйбез инде. Мәскәү каласында төрле музыкантлар белән без иҗаттабыз. Алар һезгә язам ул музыканы, әллә сведение или мастеринг эшләйдәр? Без бында теге үзебезгә нисек охшай, шуның шулай итеп эшләйбез. Һәм инде теге үзебез дә Рөстәмгә инде теге күңелен биреп, бүтән күңелен биреп минем җайткас без инде бер көйдә ярты ел язарга можем, бер ел буена язарга можем. Нимәгә охшамай үзгәртәбез һәр вакыт без инде бүтән көйләрдә Рөстәмгә бергәләп куша утырып язабыз инде. Сер булмаһа, Рөстәм агай, һинең концертлар барганда һинең белән куша буламы? Юк, куша йөрмәй инде теге. Был ул иҗат яктан гына ярдәм итә инде бит. Юк, әлбәттә, нимәгә уйга миңа йөрергә? Әлбәттә, оештыру буенча, без әлбәттә безнең команда бар, безнең концертный директор, безнең администраторлар, теге биюселәр, безнең йөрсәләр дигән шуңа күрә теге йөрүдең теге мәгънәһе юк. Безгә бүтән яктан ярдәм итә, хәзер инде теге бергәләп утырабыз һәм инде без үзебез куеп концертлар куеп йөрибез инде. Аңлашылды. Сургут каласында һезне көтәбез дип безгә Алина яза. Лянторда ла һезне көтәбез дип безгә Дина яза. Килерләр. Әлбәттә һиңа кызлар күп язалар монда. Афарин Заһир дигән. Рахмат. Шундай кызлар күп монда. Бөтәһеле язалар, һин һаман буйдак булып йөрүң. Булыр. Һәр нимәнең үз вакыты. Һине өйдә, авылда касан кәләш алаң дип каңгыртмайдармы? Аслан әйткәндә мин теге бәләкәдән ничәптер шул тикем үземдә теге ныклап эшләй торганым, һәр вакыт нимәмәндер шөгыльләнә торганым, теге күп егетләр һәм теге кызлар менә йөреп шайтып вакыт узгармадым. Әйтәм, менә күп осракта мин теге нимәмәндер шөгыльләнә торганым. Спорт булган, спортнан сыгамда музыка белән шөгыльләнә китәм. Музыканы сыгамда бию белән шөгыльләнә китәм. Шулай итеп безнең һәр вакыт ниндидер бер ынтылып яшәнем инде. Һәм әсәй көлә торганы, не кызлар менән йөрим ул. Һин нормальный. Юк, нормальный мин. Әлбәттә бу шәһәрдә булды. Слап теге әлегә теге исктер. Ни? Вакыты итмәгәндер инде кәләш алырга. Әлбәттә, мин дә шулай дип уйлыйм. Вакыты итә алырдыр. Аңлашылды. Без был эфир алдынан без Нәркәс Юсупов менән булдык Россия Башкортстан радионда. Ул да буга 29-да 5 яшьлектәрендә сыктым. Без бүген шул ук урыс эстрадаһы йырчыларына ла байкау яһап киттек. Менә безнең яңа гына Тибетиемдә Ольга Бузова үткәреп җибәрде үзенең концертын. Инде был шәхескә нисек карайсың? Әлбәттә, мин ыңгай карайм, чөнки Нишләп ыңгай? Күптәр күргәндәрдер бәлки, ни? Мин инде Ольга Бузовага видео төшереп тә алдым. Йырлар, уның йырларын үземсә йырлап та күрһәттем бит инде теге. Әллә инде безнең йырларын бит. Әллә инде безнең Нәркәс Юсупов күк Ольга Бузованың көйәрмәне инде. Юк, мин көйәрмән нинди яктан?
миңа охшай уларның мына команда менен эшләгәннәре. Нисек итеп улар бына үзләрен тота беләләр. Нисек итеп улар үзләрен мәсәлән ошо кимәлгә иткерә беләр кирәк бит инде. Тавышым юк дип тормай, ана номер 1 в России. Тавышым юк дип тормай, теге тавышлар юк, ниме теге талантлар юк дигән, ләкин нисектер улар уңышлыктарга ирешәләр. Һәм шул яктан миңа уларның теге алга барышлары охшай. Мин теге иҗат яктан мин фанат дип әйтә алмыйм, ләкин теге уларның эшләгәннәрен күреп мин инде аснапта яхшы эшләйләр дип әйтә алам. Шул ук миңа бүген нәркәс шундай харау бирде. Бана инде Егор Крид турганда, Егор Крид Буйдактар дигән проектта катнашты бит инде. Һин әгәр дә һиңа тәкъдим итәләр, һин шундай буйдактар программаһына барырмы? Киләсе сезонда мин катнашам алар ТНТда. Юк, мен әйткәндә 94 елда иң нормальный артистлар туган. Джастин Бибер, Егор Крид и Зайнетдин. Самооценка. Шаяртам ул, это шаярту ул теге. Юк, аны без аңлап торабыз. Немен алып әйтәм теге. Асылда бер теге бер елгылар булгас, мин шуга күрә. Кадак теге шаяртып әйтәм мин дип. Ул минең әйтмәй, миңа кеше әйтә. Ул асылда 94 елда нормаль артистлар туган дип. Миңа хуңгырак турга кирәк булган. Бuna һин музыка мәктәбен тамамланың. Ниндәй тагыла инструмент онытылган? Мин тромбон буенча. Тромбон ман хуңгы тапкыр касан уйнаганың булды. Тромбонда. Тромбон, әлбәттә мин теге музыка гимназиясында укыганда тромбон манлык шөгыльләндем. Теге оркестрда уйнадым. Ни охшанымы тромбон? Мин бер вакыт Мәскәү каласына Гнесинкага училищене укырга инәм дип тромбон буенча укырга инәм дип хыяллангайным, әзерләнгәйнем хәтта. Ләкин алагында уйлап, тромбонист булһаң ул бит инде оркестрда уйный. Оркестрда әлбәттә. Әлбәттә теге артист буларак тромбончылар улар күренмәйләр. Улар һәр вакыт теге оркестровый ямасында теге. Шуңа күрә минең хыял бар иде, зур сәхнәләрдә чыгышырга. Шуңа күрә мин инде монда укырга барманым, һәм инде икенчерәк юл хайладым. Тромбон һиңа охшаймы? Тромбон охшай әлбәттә. 7 ел буе уйнап, инсек инде. Безнең шул оркестр Калининградка барып кайтты шикелле. Ләкин мин онда бара алмадым. Мин 9 класста авырып киттем дә, больницага ятканым. Һәм шул вакытта безнең оркестр Калининградка барды. Кыен булды инде, ләкин мин бара алмадым. Безгә бу шундай харау килеп еткән, бу музыкаль инструментларга һөюде кем тудырды дигән, атай әсәеңә зур рәхмәт дип белдерәләр. Рәхмәт. Уларга әйтермен. Музыкаль инструментларга һөю дигәндә минең атаем артист булырга хыялланган. Һәм артист була алмаганда, ул миңа инде үзенең хыялын миндә ашарга булган. Бөтәһендә һиңа йөкмәткән иде, Бөтәү менән ул мине иң курай тавыш астында йоклаткан. Һәр вакыт без өйдә концерт кыла торган, гармонда уйный торган, мин бейим, йырлайм, уйнайм. Әйткәндә һинең һеңлеңдә. Һеңлеңдә һинең йырлай. Минең костым да бар, костым бейей, һеңлем йырлай. Костым инде хәзер Мәскәүдә укый, 1-нче курста Салават костым. Кайда укый? Литературный институт имени Гоголя. Ул шунда. Нинди факультетта? Улар инде былтыр конкурс үтеп, ул язучы. Язучы? Димәк, һинең тукымда язучылар була инде. Ул язучы, яза нимәләр яза инде, мин дигәндә. Әлегә аңлап та әйтмәйм, ләкин үзе беләләр инде. Үзе ниндидер уйдар бар. Шуңа күрә мин теге уга камасаламайм да, әгәр дә уның шундай хыялы бар икән, әлбәттә тормышка ашырһын, һәм һәр вакыт ярдәм итеп торам инде. Һеңлемә 9 яшь, ул инде йырлай, конкурста да катнашып йөри, буна кисәгенә миңа шылтырата. Буна мин студияга сыгып киләм, бүген тагын бер йыр плюсовка яздырдым, тем була. 9 яшендә студияларда йөреп, йырдар яздырып йөри, әлбәттә 9 яшьтә без ул студия торганда хыяллана гына торган. Белмәдем ул 9 яшьтә барлыгын.
Һәм әлбәттә уның йырдары уже бик күп бит инде. Ярак Рустам Рустам Агайдауга бер йыр язып биргән инде. Үзенең йырдары да бар. Үзенең йырлаган һәм шуңа күрә Алла бирһә ул да бәлки йырсымы, бюсемы булыр дип уйлыйм инде. Шундай һорау килеп еткән безгә Сәлимә Еткерә. Заһир башкорт эстрадаһының бүгенге хәлен нисек баһалар инең дигән. Нисек баһалар инем. Асам әйткәндә мин теге нисектер нык баһалай да алмыйм. Чөнки теге Нишләп? Мин үземнең теге сәнгатькә ныклап упор эшләнем дә, һәм инде алга барырга дигән максат куйдым бит инде. Куйдык. Инде командада эшләгәс, без инде әлбәттә шундай алга барырга. Һәм без теге башкорт эстрадаһына түгел, без инде ишеүдә башкорт эстрадаһынан артабан арсыгыра дигән максаттар куйгас, мин сектор теге күп башкорт теге дискотекаларында, күп нимәләрдә мин күп йөрмәйм. Күп теге сыгыш яһаганда гына киләм дә, инде күп концертларда була алмыйм. Кызганычка каршы. Чөнки үземнең концертлар бик күп, мин күбрәк ситтә йөрим инде. Аңлашылды. Заһир, безнең кызганычка каршы эфир бетеп бара. Минең үземнең яраткан бер йырды гына куяйк, ул Зайниддин Самар дип атала. Ул ей турагында безнең бүген 1 июнь тышта Һавык булһа, без ошо йыр менән үзебезнең радио тыңлаучыларыбызны ялытып җибәрбез дигән өметтәмен. Йыр уйнаган сакта без кем иңгәнен билдерәбез. Ярый. Киттек, хөрмәтле достар, Зайниддин Самар. Без тагыла кире кайтабыз әлбәттә. Ярый. Безгә бит табырга кирәк кем билдәле, кем җиңүче икән. Ярый. Хөрмәтле достар, Зайниддин Самар.
Hürmetli Dertli Radyo. Безнең менән калыгыз. Шулай дип, хөрмәтле достар, без туры эфирдә эшләйбез. Әлеге мәлдә минең эргәлә Зайниддин без еңеүселе билдәләнә кибет. Захир, кемде еңеүсе дип һанайһың? Теге күп сораулар бирделәр, ләкин кайбер берәүләрне мин явапты урап кына үттем. Кайтара алмадым. Кайтара алмадым, явап бирмәдем һәм ул явапты урап үттем. Шуңа күрә теге башкорт эстрада турында миңа һорау биргәннәр, ничегрәк карашыгыз дип. Хәзер табып алайык. Башкорт эстрадаһы. Башкорт эстрадаһы турында ибез. Так. Эзләйбез. Әлбиттә, күп һораулар, күп теләктәр булды һезгә. Ысын күңелдән рәхмәт. Таптым. Башкорт эстрадаһы турында нимә дип уйлайһың дип бездән һоранлар. Уйлайһың дигән һорауга мин явап бирмәдем, шуңа күрә явап урынына бүләк булган иде. Бүләк булган тиен. Захир, башкорт эстрадаһының бүгенге хәлен нисек баһалайһың икән дигән ибез. Моны яхшы баһалайм, ошо бокал магы дип. Сәлимә. Һез ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Һез Рәсәй бер телеканалыннан, Ватан интернет радиоһынан ошондай бүләк оттыгыз. Был Ватан Лайф кружкаһы. Һез был бүләкте Гафури 9-1 инде телеүзәк бинаһында килеп алалаһыгыз. Һез ысын күңелдән кайнар котлайм. Без инде кызганыска каршы һезнең менән һау булашабыз. Захир, бер-ике һүз үзеңнең тыңлаучыларыңа. Уңыштар теләйм. Мис бөтенләй яхшы булһын. Алга барыгыз, ынтылыгыз, эшләгез, тырышыгыз. Бүтән уйлаган уй-хәлләрегез тормышка ашуын теләйм. Мөхәббәтле булыгыз. Яратып яратылыгыз. Амин, шулай булһын. Хөрмәтле достар, без инде Ватан Лайф тапшыруы үз эшен тамамлай. Һезгә зур рәхмәт белдерәбез. Безне тыңлагыз һәм дә инде бездән бүләктәр атыгыз. Бүген минең менән куша булды Зайниддин. Һезнең менән без киләһе шаршамбы 21 сәгатьтә Ватан Лайф тапшыруында көтеп калам. Зур рәхмәт. Һау булыгыз, хөрмәтле достар. Пока. Һау булыгыз, достар.